Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Мастеровые Рус драма театры бинасы янындагы инсталляция яраксыз хәлгә килгән. Моның сәбәбе нидә? Күлмәкләр урынына юкы капчыклары һәм хәрби форма, Чаллыда хәрбиләргә ярдәм күрсәтү дәвам итә. Шәһәрдә чыршылар сату нукталары эшли башлады. Алар кайда урнашкан? Хәрефләр шатнаган. Мастеровые Рус драма театры бинасы янындагы инсталляция яраксыз хәлгә килгән. Тантаналы ачылыштан соң берничә ай гына узды, ди чаллылылар. Вакыйга булган урынга безнең төшерү төркеме дә барды. Мастеровые Рус драма театрының яңа бинасын тантаналары рәвештә 1 сентябрьдә ачтылар. Ул чакта ук кайбер чаллылар бинаны бизәп торган конструкцияга игътибар иткән. Ул нык булмаган пластиктан ясалган. Баланың хәрефкә басып, хәреф ватылган мизгел моның дәлиле булып тора. Ул вакытта зинһар утырмагыз дигән үтенеч 3 телдә язылган иде. Хәрефләр бозылуга нәрсә сәбәпче? Шәһәрдәшләр үз фаразларын җиткерә. Скорее всего, пластик тонкий, поэтому... Мое мнение такое, на морозе. Вот до этого морозы были, когда 27 градусов, мне кажется, от мороза. Сейчас дети, подростки, даже взрослые люди жестокие, так что все вполне может быть, и люди сломали, и материалы могут быть некачественными. И одно и другое не исключено. Балаларымыз балталмас, конечно, ну, шул температураға сыйламыйдар деп ойлаймын мұны. Салқын теге пластикаға кинәт берсәң, бір удар болса кішірек, шаттарған бұры демеймін мұны. Бу хәрефләрне ясаган компания аларны алыштырырга уйлый. Белгечләр аларны вандализм очракларына каршы тора алырлык нык итеп эшләргә тырышачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Күлмәкләр урынына юкы капчыклары һәм хәрби форма, Чаллыда хәрбиләр өчен киемнәр һәм алгы сафта кирәкле булган барлык әйберләрне тегәләр. Тегүчеләр әйтүенчә, бу алар өчен горурлык. Ни өчен? Бу турыда алдагы минутларда сөйләрбез. Вот такой вот у нас спальный мешок, ветровлагозащитный, 400 грамм синтепон. Полностью, если его раскрыть, получается вот такое вот большое одеяло. Бу юкы капчыгы хәрби хезмәткәрләр өчен әзерләнгән. Тегүчеләр сүзләренчә, солдатларга җылырак булсын өчен алар барысын да эшли. Хәзер тегүчеләр өчен иң кызу чор, чөнки алда яңа ел бәйрәмнәре, ләкин барлык заказлар да икенче планга күчкән. Беренче чиратта хәрби бурычлыларны кышкы кием белән тәэмин итәргә кирәк. Хәзерге вакытта безнең армиядагы егетләребез өчен җылы киемнәр тегәбез. Элек без теккән идек демисезонный әйберләр, анда курткалар, чалбарлар, полу комбинезоннар, плащлар. Хәзерге вакытта менә салкыннар башланды. Шуның өчен кышкы костюмнар, кышкы киемнәр тегәбез. Моннан тыш иң мөһим булган әйберләр арасында жгутлар, шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Турникетлар Чаллының Герат кыр почтасы җитәкчеләре эшләнмәсе. Бу медицина турникетының аналогы, беренче партияны җибәргәннәр инде. Темир конструкцияларны заводта специальный заказ бирдек. Шуларга резинкалар кигезеп, шушлай кигезеп куябыз да, аннан машина белән тегеп куябыз ныклырак өчен инде. Уңайлы булсын өчен. Инде беренче партияны җибәрдек, менә хәзер тагындап нитәбез ясыйбыз жгутлар. Бу юнәлештә эш алга таба да дәвам итәчәк. Хәрби хезмәткәрләр өчен кием тегү өчен берничә көн кирәк. Утыру өчен каралган җайланма сидушка тегүгә берничә сәгать тә җитә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда чыршылар сату нукталары эшли башлады. Безнең төшерү төркеме яшел гүзәлләр сатыла торган 3 урында булды. 65-нче комплекста, Октябрьский янында, шулай ук Алан базары территориясында ылыслы урман үсеп чыккан. Шәһәр халкы үз өчен яңа елның төп символын сайлый ала. Яңа елга бик аз вакыт калып бара. Эльвира Латипова инде 10 декабрьдән үк сафта. Ул урман гүзәлләрен сата. Аның сүзләренә караганда, агачларны Уралдан октябрь аенда ук алып килгәннәр. Ылыслы агачлар үз төсен саклап калсын һәм яңа елга саргаймасын өчен аларны махсус сентябрь ахырында кисәләр. У нас есть в продаже сосны уральские, выращены в специальных заповедниках Урала. И также есть ели европейки. Стоят они сосны от 500 рублей в зависимости от высоты.
Ели европейки по 1000 рублей, по 1500 рублей. Документы все на продажу деревьев у нас имеются. Шаулы халкын инде шыршы сайлыйсың, тере шыршымы яки ясалманымы? Бу сорау белән без узып баручыларга мөрәҗәгать иттек. Я считаю, что искусственные самые лучшие елки, потому что они надолго, пусть даже дорогие и красивее. Просто жалко их, губим мы. Искусственную, живые надо беречь, потому что пусть растут. Живые, конечно, они же пахнут. Я тоже вот хочу хотя бы вазочку поставить. Тарасерша шейнду. Тарасерша и всегда была. И тогда азарак хаваны да үзгәртә дип әйтмәсәң, шулай да булган. Узган елның декабрендә Яршалыда яшел гүзәлләрне сату буенча 7 нокта эшләгән. Шәһәр хакимиятендә хәбәр итүләренчә, быел аларның саны арттыру планлаштырыла. В набережных Челнах проведен электронный аукцион, согласно которому будет организовано 9 елочных базаров. Они будут располагаться в разных точках города. Также продажа елок будет проводиться на территории торговых объектов, земельные участки которых находятся в их собственности. Шыршы базарлары үз эшен бүгеннән башлап җибәрде. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар. 80-90 елларның иң популяр җырлары һәм тере тавыш күңел радиосы яна үзенең тыңлаучыларын сөендерде. Радио коллективы шәһәрдәшләребез өчен безнең яшьлек җырлары дип исемләнгән концерт тәкъдим итте. Хәерле кич, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз! Күңел радиосының 25 еллык юбилее уңайыннан радио тыңлаучыларны шәп бүләк көтте Сарасадыкова исемендәге концертлар залында. Инде онытылып барган татар музыка сәнгатенең алтын фондына кергән 80-90 елларда популяр булган хитлар яңгырады. Яңа карлар, яңа карлар. Сәхнәдә Рустам Закиров, Ландыш Нехмаджанова, Фәрит Таишев, Виахит Төркемә, Рима Ибрахимова, Рамин Миндияр, Хольда Бигичева, Илназ Минвалиев, Алсу Хабибуллина, Ойфара Төркемә, Нурзәдә, Разил Камалов һәм Рафина Ганиуллина, Флёр Шакиров, Дөбер Шатыр, Гөлдәния Хайруллина чыгыш ясады. Әлеге тамашаны инде Казан һәм Чаллы тамашачысы карарга өлгерде. Хәзер радио коллективы тыңлаучылар өчен чираттагы зур концерт программа әзерли, ә кайсы шәһәр өчен әлегә сер булып кала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Внимание! Грандиозная распродажа мебели, товаров для дома и сна в мебельном центре Соло. Все в наличии и со скидками до 70%. Стильный диван 49 990. Это реально. МЦ Соло 4110А. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 000 рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.